Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Марат Кутович, менә быел бит инде Татарстан авыл хезмәтчәннәре көтелгән кадәр уңышка ирешә алмады дип әйттеләр. Шулай да менә елның сезнең өчен уңышлы дип санаган берничә позициясын әйтеп китсәгез иде. Эре объектларны һәм Татарстан бит инде саклап калды. Барыбер нинди күрсәткечләр буенча үзенең сөт буенча, башкасы буенча саклап кала алды. Сез нәрсәләрне менә уңыш дип атар идегез? Мин гомумән елны уңышсыз дип әйтә алмыйм. Табигать никадәр генә көйсез килүгә карамастан без республикабызның ихтыяҗларын тулысынча канәгатьләндерерлек күләмдә иген уңышы үстереп җыйнап алдык. Гәрчә җәй дәвамында явым-төшем гадәти елларныкына караганда 2 мәртәбә ким булуга карамастан. Без менә бу коры елларның ниндидер бер гыйбрәт тәҗрибәсен алып, җир белән эшләргә, дымны саклау мәсьәләсендә, үсемлекләрне бу шартларда ничек тәрбияләү буенча хайран гына яңа технологиялар, яңа үзгәрешләр керттек. Һәм ул менә безгә бу елгы катлаулы елда да 3 миллион 850 мең тонна күләмендә бертөкле ашлык җыйнап алырга мөмкинлек бирде. Мин моны бик зур хезмәт дип саныйм һәм матур нәтиҗә дип саныйм. Дөрес, үткән елгы рекордлы 5 миллион тонна артык икмәк җыйган елны кабатлый алсак, бик шәп булган булыр иде. Гәрчә без чыгымнар, хезмәт мәсьәләсендә ул елларны белән чагыштырганда һич кенә дә ким тырышлык күрсәтмәдек. Аның өстенә терлекчелектә инде артык купшы булмаса да, тыйнак кына үсеш белән тәмамлыйбыз елны. Сөт җитештерү буенча 2% белән, ит җитештерү буенча 3%, һәм аның өстенә әле безнең алдагы елда да терлекчелекне тотыраклы үсештә итү өчен җирле әйбәт кенә нигезебез бар. Гамәлгә кереп бала торган матур проектлар да бар, һәм технологияны камилләштерү буенча да эзлекле алып бара. Шуңа күрә терлекчелек алдагы елда да үзен тагы да матуррак нәтиҗә белән күрсәтер дигән өметтә торам мин. Дөрес, ел игенчелеккә буенча әлбәт безнең сөрүлек җирләренең аның бары яртысына бертөкле ашлыкка кулланыла, калган өлеше терлек азыгыдыр, техник культуралар, май ала торган культуралар да бар, шөгендер кебеге дә. Алар да рекордлы булмады әлбәттә. Әмма ләкин без үзебезнең соңгы еллардагы алган кыйблабыздан чыгып карасак, менә рапстыр, көнбагыш игү мәсьәләсендә быел инде рапс белән көнбагышка табигать шартларда чагыштырмача уңайрак килде. Үсеш чорына түгел, көзнең коры, кояшлы җылы килү сәбәпле ул безнең өлгерә алды. Өлгерә алгач инде аның вакытында җыйнап ала алдык. Шуңа күрә менә ул культуралар финанс ягыннан безнең авыл хуҗалыгы предприятиеләрен хайран гына терәде. Аның өстенә быел бит әле ашлыкка да бәя әйбәт иде. Авыл хуҗалыгының шундый кызыклы ягы бар. Уңышың мулдан булса, аңа бәя юк, уңышың тыйнаграк булса, аңа бәя уңайрак була. Быел барыбер дә игенчелектән керә торган акча киреме игенчелектән үткән елгы рекордлы елныкка кадәр күләмдә тәшкил итә. Инде елда рекордлы булып бәясе дә быелгы кебек булса, ул тагы да уңайрак булган булыр иде, чөнки безгә хезмәт хакы мәсьәләсендә бик зур үзгәрешләр ясарга кирәк. Авыл җирендә эшләүче хезмәт кешесенең аның эшләгәненә, хезмәтенә хакны без бик нык күтәрә алмасак, безнең авылда хезмәт кешеләрен саклап калу мөмкинлеге бик шикле булачак. Ул менә безнең бүгенге көндә төп проблемаларыбызның берсе. Бәлки инде җитештерү күрсәткечләре артыннан артык кумыйча, аның белән артык мавыкмыйча, җитештерүнең нәтиҗәлелеген, аның табышлыгын күтәрү хисабына безгә күбрәк хезмәт хакы түләү мөмкинлеге табарга кирәк. Аның юнәлешләре төрле, ул куәтле техник белән коралланыш ягыннан да, аның өстенә җитештергән продукцияның сыйфатлы һәм күләме аша аны табышлырак итеп сату хисабына да, башка бик күп чаралар урында хезмәтнең оештыруга бик күп бәйле сәбәпләре дә бар. Менә алдагы елда
Максатыбыз безнең бигрәк тә менә шушы мәсьәләдә кискен бурылыш ясау. Быелгы уҗымнарның ничек Менә күңелдә берникадәр борчылу бар. Һәм шуңа тиңдәш чаралар күрергә туры киләчәк инде безгә. Без бу елгы кышка туфракның метр катламында дым запасының бик аз булуы белән кирип киттек. Безнең хәтта менә Идел аръягы районнарында Буа, Апас, Кайбыш, Тәтеш, Чүпрәле, Кама тамагы ул якларда безнең хайран гына майданнарда көзгечә чүп майданнарда тишелеп чыга алмады. Яисә чыгып калганнары да соңгы яңгырлар ява башлагач кына тишелеп, кызарып кына күңел күренеп калды. Һәм әлбәттә ул уҗымнарның язмышы әлегә шикле. Һәм инде туфракның метр катламындагы дым запасы ул безнең өчен бик мөһим фактор. Алдагы игенчелек елының язмышы өчен. Менә без дөрес быел күбрәк майданнарда җирне тирән итеп эшкәртеп калырга тырыштык. Кышкы явым-төшемне регән вакытында күбрәк туфракка сеңдереп калу өчен яз көне. Безнең 250 мм-дан артык көз һәм кыш айларында явым-төшем бар. Без аның бик аз өлешен генә җиргә йотып кала алабыз. Чөнки туңда була, сай гына эшкәрткән булсаң, ул шул тирәнлеккә генә сеңә дә калган өлеше бар агып китә торган була. Менә аның өстенә ашламалар туплау мәсьәләсенә күбрәк игътибар бирергә җыенабыз. Инде ул эшкә быел күздән үк тотындык без. Һәм әлбәттә үсемлекләрнең вакытында тиешле тәрбия чараларын күрү өчен сезонлы әйләнеш средстволары без аны банклардан ташламалы кредитлар алу турында сүз бара инде биредә. Менә ул мәсьәләдә без үзенең алдыбызга кыюрак максат куябыз. Киләсе елны тотрыклы итү өчен. Инде җәйнең ничек киләчәген аны әлбәттә белеп булмый. Һава торышының аның дөресен әйткәндә дөрес фаразлаучысы да юк инде хәзер. Имеш-мимешләр белән генә яшәп булмый бит. Шуңа күрә без һава торышының менә быел 18нче елга кебек килүенә исәп тотып әзерлек чараларын күрергә тиеш дип саныйбыз үзебезне. Нинди эре объектлар төзү планлаштырыла быел ниятләнә сезнең? Безнең зур проектларның берсе, менә Көньяк-Көнбатыш районнарында безнең эре инвесторларыбыз бик юк иде бит инде. Бөгелмә районында безнең Эконива компаниясе, Штефан дигән аның җитәкчесе, алар 3 эре сөт комплексы кую белән шөгыльләнәчәкләр. Инде җир мәсьәләләре, кайларга урнашырга тиеш ул комплекслар, ул мәсьәләләр хәл ителгән. Алар менә яңа елның беренче көннәреннән анда инде җир эшләренә тотынырга тиешләр. Алар һәр елны берәр сөтчелек комплексы кую максаты белән. Ул проектның инвестиция суммасы үзегенә дә 10 миллиард сумнан артык тәшкил итә. Ул компаниянең бик матур тәҗрибәләре бар инде. Воронеж, Курск өлкәләрендә, Төмәндә. Ул менә безнең республикада һәм безгә чиктәш Оренбургта үзенең масштабын киңәйтергә җыена һәм менә шуның берсе безнең 3 сөтчелек комплексы Бөгелмә районында. Безнең бик зур инвестиция. Ничә башка? Анда бер комплекс үзе 6000 баш савым сыерга. Яңадан калган 2-3 мең башлыклар, 12 мең баш савым сыерга. Инде алдан кышкырган күкенең башы тишелгән, шуңа күрә әле күрергә кирәк беренче чиратын, аннан соң аларның кәефенә, мөмкинлегенә һәм базарда бит әле сөтнең бәясенә карап алдагылары буенча карар кабул ителер дип уйлыйм. Бүгенге ерак максатлардан чыгып караганда аларның исәбе менә шундый. Безнең Казан сөтчелек комбинатында бик көчле реконструкция бара бит инде. Алар тәүлеклек сөт кабул итү һәм эшкәртү технологиясын 1000 тоннага җиткерү буенча белән шөгыльләнәләр. Алар анда инде миллиард сумнан артык акча кертеләр. Безнең зур проект, 2 проект Мамадыш районында азык-төлек программасы дигән компаниядә, анда безнең бик булдыклы Мутыйгулин Рифат дигән җегетебез эшли. Ул 10 мең башка терлек симертү комплексы, яңадан 2400 савым сыерга комплекс кую белән мәшгуль. Менә ул проект. Аннан соң Лаиш районында безнең Мираторг компаниясе белән бер проект гамәлгә куелачак.
Хайран гына сөтчілік комплекслары бойынша Агракүш жәмғияты Азнақай районында 3000 баш сауым сиырға есептелген сөтчілік комплексін төзелішін башлап жіберуге жиына. Шулай Әлмәт районында біздің Такарликова хужалығында алар инде 1100 башка сөтчілік комплексін қойғаннар еді, һәм ул матур гына эшләп китте. Менә һәр яңадан 2000 баш сауым сиырга Шираттагы комплексны проектлап йөриләр, киләсе җәйгә тотыну исәбе белән ул эшкә. Зәй районында Россиядә иң ире икмәк кабул итү предприятиеләре буларак Зәйдә элеватор комплексы файдалануга тапшырылды. 150 000 тонна икмәкне кабул итә һәм саклый ала торган ул элеватор. Бәлки киләсе елга биопласт проектын гамәлгә куя башларга мөмкин булыр дип уйлыйм мин. Ул Италия технологиясе белән безнең бит инде азык-төлекне урнаштыра торган упаковкалар дип әйтик инде. Алар полиэтиленнан һәм алар бит инде ширемей, бозылмый, калдык булып аяк астында чулганып та тегеләй булай да кеше гомереннән артыграк та йөрергә мөмкиннәр. Шуңа күрә менә биопласт дигән бер проект бар. Ул әле Европада бәлки бердән-бер проект булырга мөмкин. Шикәрне шигендерне эшкәрткәннән чыга торган патока дигән продукт белән эшләнә торган аның шималы. Менә ул проектка тотыну мөмкинлеге булырга мөмкин безнең киләсе елга. Аның белән безнең Таиф компаниясе шөгыльләнә. Һәм әлегә киләсе елга ук тотынып булыр дип әйтә алмыйм. Бик кирәк республикабызга безнең ашлыкны тирән эшкәртү предприятиесе. Менә ул безгә ашлык базарында да бәяне тотрык итү өчен булышыр иде. Бар яңадан эре булмаган сөтчелек комплекслары белән шөгыльләнүче хуҗалыклар, алар безнең инде 200 дән артык. Балташ районында да, Саба районында да, Кукмара районында, Әтнә районында, Апаста, Актанышта, Мөслимдә, менә Мөслим районында безнең Август дигән компания кирде. Бик матур гына игенчелектә үзгәрешләр ясап яталар һәм алдагы планнарына сөтчелек комплексы белән дә шөгыльләнү бурычын куялар үз алларына. Һәм бик күп менә шушындый проектлар республикабызда киләсе елда да гамәлдә булачак. Марат Көтөш, менә президентны сорау бирделәр аның матбугат конференциясендә җитештерү буенча һәм теге милли культура дип атады. Татарстанга бу ни дәрәҗәдә кызыклы? Җитен безнең Кама елгасының өске ягы районнарында авыр, уңдырышсыз туфраклы, теге балчыклы туфракка туры килә торган культура, ул үзенә күрә әрсез культура. Дөрес, аның белән сугыш алды, сугыш арты елларында хайран шөгыльләнгәннәр. Ул шимал буларак бик кирәк булгандыр инде әле нефть һәм аның химия эшкәртү продукцияләре гамәлгә кергәнчегә кадәр. Бу культура белән күбрәк Мәскәү тирәсе өлкәләрендә, Ивановода, Ярославльдә, Вологда өлкәсендә күбрәк шөгыльләнәләр дип ишетеп беләм мин. Аңа үзенә күрә зур булмаган күләмдә булса дәүләт ярдәме программасы да каралган. Безнең республикабызда бу культура белән Саба районы, Балык бистәсе, Мамадыш районнары берникадәр мавыгалар. Әмма ләкин мин менә республиканың авыл хуҗалыгында тирән тамырдан бурылыш ясардай культура дип әйтә алмыйм әлегә. Чөнки моңа кадәр икән тәҗрибә дә күрсәтә, аның дөрес табышлылыгы бар. Әмма ләкин ул үзенчәлекле культура. Аны җыю өчен, аны эшкәртү өчен махсус завод кирәк. Дөрес, безнең Сабада кичкенә генә бер андай предприятие бар. Аны үскәннән соң җыеп алу, ул гадәти комбайннар белән эшләнә торган әйбер түгел. Аның махсус аерым жаткалары булырга тиеш. Хайран гына кул эше таләп итә торган өлеше дә бар. Менә бу 2-3 райондагы тәҗрибәне исәпкә алып, алардагы технологияны камилләштерә барып, аннан соң менә аларның табышлыгын караганнан соң, бәлки республика буенча махсус бер программа кирәк булырга мөмкин. Менә бер ай турында сез әйтә аласызмы? Бер кайчан да тегез телгә дә алынганы юк. Бер ай белән республика шөгыльләнә, әмма инде ул теге зур бихисап мәйданнарда түгел.
аңа ихтияж да бик зур түгел дөресен әйткәндә. Менә республикада үзебездә игелә торган һәм җыела торган кадәр күләмдәге борайның уңышын республика үзе читкә дә сатып, үзебездә дә эшкәртеп, без аны урнаштырып барабыз. Былай караганда инде ул халык телендә сәламәтлек өчен бик файдалы һәм ярма, аш яки бәлеш әзерләү өчен бик кулайлы ярма культурасы дип кабул итәбез инде, яратып ашыйбыз, әмма ләкин аны зур күләмнәрдә җитештереп, эшкәртеп сата башласаң, аңа аның кадәр ихтияҗ табып булыр микән, ул шик бар. Әмма ул культураны бетерергә җыенмыйбыз, аның белән шөгыльләнәбез. Үзенә күрә хәзер бит борай бәлеше, борай ашы, ул безнең борай боткасы, ул безнең республикабызның үзенә күрә бер ризык брендына әйләнеп бара. Марат Кутуевич, менә хәзер бит милли стратегия төзү, татар халкының милли стратегиясын төзү турында сүз бара. Сез менә нинди пунктлар уйлаганыгыз бар, менә нинди пунктларны кертергә кирәк дип саныйсыз? Милләтне саклар өчен. Безгә milli идеология, мин аны тел дип кенә дә кабул итмим, дөрес аның нигезендә тел ятырга тиештер инде. Республикабызда безнең ул яктан караганда милләтара мөнәсәбәтләрнең һәм бер-беребез белән дус тату яшәү принципларына килсәк, әлбәттә ул яктан республикабыз тыныч. Инде телебезнең берникадәр аксый баруына, аның тоныклана баруына әлбәттә аңа күңел борчыла һәм гаепне каяндыр читтән эзләргә җыенмыйм. Менә без үзебез татар егетләре, татар балалары, татар гаиләләре, бу очракта татар телендә гәрдә сөйләшсәк инде, без үзебезнең ана телебездә күбрәк аралашырга тиеш. Безнең күбебезнең күңеленә сеңәргә тиеш синең ана телеңне камил белү, ул синең өстенлегең, ул синең рухи байлыгың буларак кабул итәргә өйрәнергә тиеш үзебез беренче чиратта. Һәм әлбәттә әтиәниләр үзләренең балаларын, анакларын тәрбияләгәндә ана телеңне белү ул бит дәрәҗә, ул синең рухи эштәлегең, ул синең өстенлегең буларак кабул ителергә тиеш. Менә ни өчендер инглиз телен камил белә торган яшьләрне очрашсак, аларга сокланып карыйбыз. Кара ничек матур сөйләшә белә инглиз телендә, әле аның өстенә тагы бер телне белсә, кара берничә тел белә дип, ул кешене дахиләштереп сөйләшәбез, шулай бит. Ә менә безгә үзебезнең ана телебезне, камил белүебезне, матур сөйләшә белүебезне, үзебезнең татар әдәбиятын тирәннән эчтәлеге белән белү, аның белән кызыксыну һәм үзебезнең театр сәнгатен, музыка сәнгатен, милли сәнгатебезне үзебезне китеп, рухыбыз белән кабул итә белергә өйрәнергә кирәк безгә. Безгә беркем дә өстән Мәскәүдән яки кайдандыр килеп, телебезне ныгытып бирә алмый. Безгә ул бәхетне һич тә читтән эзләргә ярамый. Әлбәттә, тотынырга кирәк үзебездән. Менә министрдан, президенттан, хөкүмәт әгъзаларыннан без никадәр үз телебезгә үзебез менә рухи һәм бирелгән, шуннан бик күп нәрсә торачак. Безнең үзебезгә дә, безнең шәхси үрнәккә дә бик күп кешеләр карап торалар. Менә мин үземә дә әйтәм, бик күп киңәшмәләрдә минем үземә дә күбрәк татарча сөйләшү мәсьәләсендә кертергә кирәк. Татарча аңлашу. Инде үзең ике татар булып, ниндер әңгәмә корасың икән, русча кыланып сөйләшергә тырышу, мин аны инде дөрес гамәл дип санамыйм. Дөрес, без дәүләт теле буларак, ил күләм аралашу теле буларак та без рус телен шулай ук камил белергә тиеш. Безнең рус теленә дә мөнәсәбәтебез нәкъ шулай булырга тиеш. Аны камил белү үзеңнең дәүләт телеңне, син аны үзеңнең рухи байлыгың дип санарга тиеш. Чөнки без шушы дәүләтнең, шушы илнең кешеләре, аның патриотлары, аны яратып, аның матур киләчәгенә өметләнеп яшибез, эшлибез, һәрберебез үзенчә өлешен кертергә тырыша. Шуңа күрә ул телне белүдә ул әлбәттә синең рухи ихтияҗың булырга тиеш. Шулай ук кагыла башка милләтләргә дә. Башка милләтләргә дә. Үз телеңне, әни телеңне камил белү, ул сиңа башка телләрне белмәс өчен яки аны камил белү өчен тискәре сәбәп була алмый. Кымаучы буламый ул. Әллә нинди камил кешеләр бар тел буенча, 5-6 телне камил белә торган. Ә без 2 телне, 3 телне белүдән куркабыз.
Кешенең фикерләү, уйлау, өйрәнү, отып калу сәләте өч кенә телне минемчә камил белергә мөмкинлек бирә. Туктайлы монда татарча сөйләргә ярамый, әйдә русча сөйләргә дип русча сөйләшергә тотынабыз. Югыйсә республикада татар телдә дәүләт теле, алар бит үз алдына шулай ук шундый максат куярга тиешләр. Мин бу аудиториядә нишләп әле мәҗбүр итәм? Минем аркада алар ватып сындырып, минем күңелне күрергә тиешләр дип. Менә сез күпмедер дәрәҗәдә ул сорауга җавап та бирдегез. Инде теге Наполеонның әйткән сүзе бар бит инде, ул теге бик зур халыкка игелек китермәгән кеше булса да, арысланнарны җитәкләгән сарык отряды, теге сарыкларны җитәкләгән арысланнар отряды аннан көчлерәк дигән сүзе бар бит инде. Сез шуның җитәкчеләрнең ролен ничек бәялисез? Бу очракта безнең авыл хуҗалыгының язмышы әлбәттә министрдан да бик күп тора. Инде без үзебезнең эшчәнлектә төрле сәбәпләр эзлибез, аның аклану очраклары да бардыр. Әмма ләкин мәсәлән миннән һәм мин туплаган командадан аларның эшчәнлеге ни дәрәҗәдә мин министр буларак нәтиҗәле оештырам, аннан әлбәттә күп әйбер тора. Аның өстенә мин башка хезмәттәшләр белән эшлекле мөнәсәбәтне ничек итеп корам, үтемлеме минем фикерем, сүзем. Һәм алар белән сөйләшкәндә кемнедер рәнҗетмичә, ул кешенең шушы эшенә җаваплылыгын, аның мөнәсәбәтен ул теләп, куркып түгел, теләп, яратып эшләрдә мөнәсәбәт кора аламы? Ул бик катлаулы, бик зур мәсьәлә. Әмма ләкин йомгаклап әйткәндә, әлбәттә, урында гади эш башкаручыдан да бик күп тора. Аның хезмәтен оештыручы, аны җитәкләүчедән тагы да күбрәк тора. Һәм ул кимчелекләрне Рәмис үзебездә күрәбез. Сез менә ничек уйлыйсыз? Авыл хуҗалыгында бүтән өлкәләрдә дә икътисад акча беренчелме, әллә идея, рух беренчелме? Әллә рух булса акча табыла? Безнең эшли башлаган елларда булды инде. Авыл хуҗалыгына ярдәм салырак булса, авыл хуҗалыгын без теләгәнчә үзгәртеп булыр иде дип. Дөрес, инде ул еллардан соң хайран үзгәрде, тормыш, дөнья, демографиясе дә үзгәрде. Аннан соң урбанлашу процесслары да бара бит инде, шәһәрләргә күбрәк эш тартыла. Безнең авыл хуҗалыгына кагылсак, бу тема белән, бүгенге көндә мәсьәлә акчада гына түгел. Ярдәмне кемгә бирү турында. Ул ярдәмне атка азык итә аламы? Русларда бар бит инде коня в корм дигән сүз. Шуңа күрә мин беренче чиратта әйтер идем, кадрлар, кешеләр, эшкә бирелгән, һөнәри яктан оста һәм җаваплы булган. Икенче чиратта менә андый кадрларга синең аларны кузгатып, аларның куәтен гамәлгә куялардай ресурслар белән аларны ныгыту. Бәлки алар янәшә барырга тиешләрдер, икесе бергә. Коры теләк белән генә дә, сәләт белән генә дә әллә ни тау җимереп булмаска мөмкин. Шуңа күрә менә ике фактор бу очракта: кадр, сәләтле кадр, һәм икенчесе аның планнарын, аның проектларын гамәлгә кую өчен ресурслар мөмкинлеге. Алар бергә барырга тиешләрдер. Кадрлар турында әйткәч, шуны сорыш килгән иде. Күп өлкәләрдә әйтәләр бит, менә бу бердәм дәүләт имтиханнары кертелгәч, теләсә кем керде профессиягә дип, бердәм дәүләт имтиханнары күрсәткечләре буенча. Менә бу авыл хуҗалыгы уку йортларында күзәтеләме бундай нәрсә? Теләмәгән кешеләр керүе мәсәлән. Без күбрәк шөгыльләнәбез бит инде авылдан күбрәк килсеннәр иде. Безнең авыл хуҗалыгы уку йортларына. Бу аграр университет мәсьәләсендә дә, аның өстенә Казан ветеринария академиясе мисалында да авылдан килгән кешене кире авылга кайтырга үгетләргә җиңелрәк, шулай бит инде. Әле анда да Казандагы мөмкинлекләрне, биредәге камиллекне күргәннән соң
элек авылда үзе күреп киткән җиренә бик кире кайтасы килмәскә мөмкин. Шуңа күрә елның елында төрле кызыксындыру чараларын камилләштерә барырга тырышабыз. Ул, мәсәлән, укып бетергәннән соң инде барып урнашу өчен подъемный дип әйтәбез бит инде, беренче ярдәм зур суммада. Әле безнең менә башта 200 мең сум иде. Без аны бер 3-4 ел 300 иттек. Менә киләсе елдан 500 мең сум итәргә җыенабыз. Аның өстенә алдагы елдан яшь белгечкә авылга кайтып беренче ел эшләгән дәверендә аңа яңадан минималь хезмәт хакы күләмендә бюджеттан өстәмә түләү. Менә торакка мохтаҗлык ихтыяҗ була торган булса, алар ширатсыз рәвештә безнең торак субсидияларына файдалану мөмкинлеге безнең мәдәли махсус федераль программада бар торак белән тәэмин итү буенча. Аның өстенә әлбәттә иң беренче чиратта ул белгечне районда яки ул барып урнашкан хуҗалыкта эш бирүче җитәкчесе ягыннан аның кирәклеген тану кирәк. Ул белгечкә ихтыяҗ булуы кирәк. Әле ул, мәсәлән, без анда терлекчелек буенча табибны эшкә җибәрәбез икән, анда 1000 башлык терлекчелек фирмасы булуга карамастан, андагы җитәкченең бу белгечнең кирәклеген тануы җитми икән, әлбәттә ул җитәкче анда, ул белгеч анда яратып теләп эшләмәячәк. Берәр ел эшләгәннән соң каядыр китү җаен эзләячәк. Безнең соңгы елларда кызыксынып урыннардагы җитештерү урыннарына, агрофирмаларга, крестьян фермер хуҗалыкларына, авыл хуҗалык предприятиеләренә кайтучылар берникадәр арта бара. Әмма ләкин хезмәт хакын әгәр дә тигез ди алсак без шәһәрнеке белән, ул вакытта безнең ул мәсьәлә тагы да җиңелрәк хәл ителер иде. Дөрес, авыл җиренә технологик яктан коралланышны бик нык көчәйтергә кирәк. Андагы хезмәт ул кызыклы, ул яңалык камтылучан булырга тиеш, һәм ул яңалыкны тормышка ашыру өчен сиңа мөмкинлекләр тудырылырга тиеш. Ул тулы бер зур чаралар комплексы, менә аларны бергә алып барырга кирәк безгә. Кайсыдыр барып чыга, кайсыдыр барып та чыкмый, әмма ләкин елның елында камилләшергә тырышабыз. Arkadaş tağım bir soru birisi geldi bu yıldan yıl köpmedir vaqtdan soң tığıp kalkıp çığa degan şekilde Tokay rayonunda biten 9 kompleksi var. Kelesi yıl bizim 9 yıl bu Türlük Respublik için ne derecede ehemmiyetli siz sanıyorsunuz? Мәсәлә нәрсәдә? Сүз бара Минзәлә районындагы Коноваловка мәйданындагы комплексның икенче чиратын төзергә ризалык булмаудан дип күз алдына китерәм, шулаймы? Йылдан ел. Менә Кама Бикона компаниясе үзендә елга 1 миллион баш дуңгызны эшкәртү предприятие төзеде. Аның үзенең елга 500 әлегә кадәргә җитештерү комплексларында елга 500-550 мең баш дуңгыз үстерелә. Аңа кирәк миллион. Аның өстенә Кама Бикона шушы миллион баш дуңгызны суеп эшкәрткәннән соң, аны тагы да тирәнрәк эшкәртү өчен тәүлегенә 340 тонна әзер продукция чыгара торган яңадан бер предприятие куйды. Һәм әлбәттә аңа шимал мәсьәләсе туа бит инде. Яңадан каян алырга 500 мең баш товарлыклы дуңгызны елга. Шуңа күрә аның икенче проекты менә Минзәлә районында шушы комплексны торгызу иде. Кызганыч, мин ул комплекс гамәлгә куела алган булса, безнең республикада яңадан бер 100-120 мең тонна ашлыкны тотрыклы рәвештә елның елында әйбәт бәя белән урнаштыру мөмкинлеге туар иде дип уйлыйм инде. Барып чыкмады, барып чыкмаган икән инде хәзер халык фикеренә каршы килеп булмый. Әгәрчә анда экологик яктан ниндидер безнең тикшерүчеләр зур кимчелек тапмадылар. Европада бик күп төрле фактлар бар. Шул ук үзенең дуңгызчылык комплексы территориясында йорты белән яшәп ятучылар да бик күп. Бездә инде менә алай кирәк санамадылар. Авылга да исе килергә мөмкин, 10 километрдагы Минзәлә шәһәренә дә аның исе килергә мөмкин дигән шик белән халык үзенең ризасызлыгын белдерде. Ул проект безнең гамәлдән төшеп калды. Традицияләргә дә туры килми дип әйтәләр. Традицияләргә дә туры килми дип халык
Ул тирәдә, Минзәләр районы ул тирәдә рус авыллары. Анда традиция килүе синең белән миңа күбрәк кагыла. Милләт вәрвәрләр булар инде. Икътисад күзлегеннән караганда, ул республиканың авыл хуҗалык тармагы өчен начар проект түгел иде. Шәхси хуҗалык турында да сораш килгән иде. Менә ярдәм бит инде быелгы күләмдә кала, киләсе елга да белүебезчә. Сез ничек уйлыйсыз, шәхси хуҗалыкларга менә иң табышлы өлкә булып нәрсәне атар идегез? Кеше бит хәзер бәрәңге дә үстермәк. Бөтен тармакта табышлы булыр иде. Әгәр дә җитештерелгән продукцияны сату өчен гадел бәя урнаштырып булса. Рәмиз. Менә сөтнең бәясе шул ук шәхси хуҗалыкларда аның 22 сумга кадәр, 24 сумга кадәр җиткән вакыты да булды. Менә быел җәй 13 сумга кадәр төште. 13 сум белән 24 сум арасында 2 тапкыр диярлек аерма, монда табышны эзләргә, уйларга мөмкинлек калмый инде. Кызганычка каршы, безнең илдә әлегә кадәр юк закон. Минималь сатып алу бәяләре дигән шундый гамәлдә булган законнар кайбер илләрдә бар. Син әйтик, сөтнең бәясен дәүләт хөкүмәт карары белән аңа вәкаләтне биреп куя икән, сөтнең бәясе әйтик 22 сумнан да кимгә сатып алырга ярамый дигән. Ул вакытта безнең тотрыклылык булыр иде. Югыйсә менә быел сөтнең бәясе 13-14 сумга кадәр төште, кибет киштәсендә аңа карап әзер сөт продукциясен, сөтнең дә, майның да, сырның да, творогның да, сметаның да бәясе төшмәде бит. 2 мәртәбә диярлек, 40%-ка кадәр бәя төште, ә кибеттә селкенмәде дә бәя. Дәүләт бу очракта ниндидер җитди карар кабул итәргә тиеш бу мәсьәләдә. Инде бәя төшү хисабына ярар халыкка да җиңелрәк булды дип әйтер идек. Халыкка сатып алучыга җиңеллек килмәде. Менә бу бәя аермасы ниндидер арадашчыларның эшкәртү предприятиесеме или яисә эре опыт белән сатып алучы ул компанияларныңмы, шуларның икътисадында калды бит инде бу. Халыкка хезмәт итмәде. Минемчә, дәүләт бу очракта халык мәнфәгатьләре күзлегеннән чыгып караганда бу мәсьәләгә гаделлек кертергә тиеш булыр иде. Менә шушы бәяләр гаделлек урнашалса, сөтчелек белән дә шөгыльләнеп була, кошчылык белән дә шөгыльләнеп була, мөгезләр терлек симертү белән дә, яшелчә яки чиләк җимеш белән дә шөгыльләнеп була. Әмма ләкин кайбер социаль продуктлар буенча минималь сатып алу бәяләре буенча минемчә канун кирәк. Без яңа ел алдыннан сөйләшү сәбәпле үзегезнең теләкләрегезне дә җиткерсәгез иде, яңа елда нинди теләкләр теләр идегез? Әлбәттә, ел тәмамланганда һәрберебез күңелдән узып баручы елны кичерәбез, саныйбыз, уйлыйбыз, сөенечләрен, киенечләрен, мәшәкатьле вакыйгаларны искә төшерәбез. Авыл хуҗалыгы буенча гомумиләштереп әйтсәк, ел хезмәт белән үтте. Ул тырыш хезмәт белән үтте. Нәтиҗәсе дөрес без теләгәннән берникадәр түбәнрәк булды, әмма ләкин авыл хезмәтчәннәре үзләренең язмышына хыянәт итмәде. Хезмәт тә, тырышлык та, финанс чыгымнары да шул ук дәрәҗәдә хәтта берникадәр артыграк та тотылды. Мин бик рәхмәтлемен авыл халкына, менә шундый бер сабырлык белән һәм фидакарлык белән авыл тормышын тартып яшәп барганнар өчен. Бүгенге көндә авылда иң фидакарлары, иң тырыш һәм иң сабырлары яшәп килә. Инде шәһәрләребезнең бик күпкә камилләшә, матурлая баруы, ул яшьләрне күбрәк тарта елдан ел үзенә. Менә авылның ныклыгы, әлбәттә, менә шундый фидакар кешеләрдә. Ихлас күңелемнән рәхмәт белдерәм авыл хезмәтчәннәренә, менә илне көнне ризыклы, ашлы иткәннәр өчен. Республикабызның җаны тыныч, тамагы тук. Һәм инде бу очракта исәнлек, саулык теләп, киләсе елларның безгә берникадәр шәфкатьлерәк булуын теләп калам. Бәхет, шатлык белән килсен яңа ел. Эшле һәм ашлы булып, илне көнне куандырып яшик. Яңа ел белән. Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез.
компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.